şərəb urununa süt, təməki urununa it, yalqavlıq urununa sport. Fizkult selam dostlar. TMTV kanalında təmili küreş tapşırığı. Hem bizde bugün qonaqda Suqsa Timir üzerinde yigitler. Rümen Timir ştanga gantellerini kollarında ırşık gibi kına eğlendiruşu. Toza bilekli icadi sportsmenler avtor başqaruşı. Qozan yigitlerinin birinci sastavında bulgan. Hazırında Dübür Şatır duetinin solisti. Baltaş yigiti İlnazar alqışlar. Selam. Hayırlı günler. Көріп бізге шатмыз, өзіміздің студияда, өзіміздің кухняда көріп тұрам бик матур қошықлар алып келгенсіңізге. Аны тапшырсаң да бұлай. Бұл қошық енді бұл Башқа суға тұрған қошық алып. Бұл енді қошық әлбәтте сізге бөлек етіп айтасым келді, чөнки мұнда соус салып, ол хозяйство керекли бірейді бұл. Шылай ма? Сізге енді бөлегім пішу. Соус салып, соус ішке тұрған. Музейға енді обязательно автограф қалдырым мұнанлары. Яқшы, сөйлештік. Бұл сенен бізге ең. Бұл менен сізге. Рахмет. Зор рахмет әлге қарай тұрмында азық-түліктерді. Әменде екінші қонағыбыз, яғни Илназарның бүгінгі күндәші құштырнақлар ішінде болса да, СССР-ның 2 тапқыр вице-чемпионы әзірге уақытта Қазанның бір фитнес клубларында әйдеп барушы, инструктор, тренер, элит, мастер деп етерек біз анағаншын матур сөздері бар бетінде. Шылай Дүбір Шатыр дуэтінің Баш тренер. Дүбір Шатыр дуэтінің баш тренері. Баш тренері. Әсхат. Көп сөйләді. Аллаға шүкір. Әйе. Мен көріп тұрам мұнда баш бар, ненде баш? Отаң башы. Ненде баш бұл? Бұл яңа жылға, қадырласаң яңа жылға шынды сен прическалар білән біздің спортзалға келген еді, ең бірінші. Қатырында қалған шынды бүдіре чештілер. Жоқ енді бүдіре чештім, мен папаха кейіп келгенім. Папаха енді ол. Но күзлерің бегі шағалын сізден, шынки міне. Көресіз ме? Күзлері жымылған. Ол спортзалға келгенде ертең сағат 8-ге келіп жетті, шында күзлер білән. Болатның күзлері. Болатның күзлері бұла. Ровно 2-3 минуттан аның күзлерін мене шуның хатлық ясатам, шынки анарға нагрузка, физик нагрузка бере башлагач, аның күзлері ашыла баша. Мұның білән мен мұны сізге өзімнен тәбірік етесім келе. Мұнда süt салып ішсәң бола, тұтынмалы. Мұнда шей салып ішсәң бола. Протеин коктейлі. Просто мұнда шәшке қойсаң да бұла. Аңлашылды. Бұл мене сізге шындай бөлек. Üzülə üzəgim sinsiz siyənim Yana dilgələnə minim yüreğim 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 Yigitler big zor rahmet bülekleriniz için. Rahmet sizге. Hemen de bugünkü tapşırığımızın şartında men sizge aytып узайм. Көргенегизче мында күбрәк тел белән сөйләрмен мин. Sizge bıçak белән эшләргә туры килә. Бычакмы, кашыкмы сез билгеләрсез. Менә бу бирелгән рецептлардан айрым вакыт эчендә сезгә нәрсәдер әзерләргә кирәк. Көрүп торам берегезнең бәрәңге, берегездә дүге. Калган рецептлар барысы да бер. Я сөйләгез кем нәрсә әзерләнде иң беренче әйдә. Мен енді әзірлейм, әтик, мен өстелде барлық болған ингредиентлардан әтик әзірлейм салат. Аңлашылды. Салат нәрсә кушып? Салатына кушам менә киви. Потому что мен яратам тек үзем йомышак, чөнки тешләр юк иде хәзер. Йомышак әйтелә. Шуңа күрә йомышактан әтик эшлим салат һәм шушы тавыкның да күкрәгеннән инде ясыйм рулет инде. Эшеннән дә күкәй самы күресез андасын. Бик тәмле булачак. Тәмле булачак. Тавыктан рулет, яшелчә җиләк-җимешләрдән салат. Бәрәңге гарнир. Бәрәңге гарнир. Аңлашылды. Так, Әсқат. Мен енді біраз нешіктер өзімнің спортта боларак, шуңа көрә хәзер битендә безнең яз җитә, күп телевизор караучыларга тәкъдим итәсем килә шундый рецепт. Әлбәттә күбесе безнең битендә весларын куалар килә, диета диләр, мотносыз шуңа күрә мин аларга бераз аңлатып кирәп, бик гади генә салат, бер гади генә әйтик, менә тавык күкрәгеннән салган
второй деп атала инде. Гарнирга ул да булса бурый рисдан була һәм әйе. Менә шул процесс эшләвен менә Демәк, тавыктан син икенче ашасыз нәрсәләр. Кыздырыпмы, пешерепме? Кыздырып, пешереп, кыздырып, әйберләр кушып, приправалар кушып. Майга розин була инде ул. Бар оливка май. Уңышлар теләп калыйм мин сезгә. Мин дә сездән белмим. Мин һәрвакыт егетләр килгәч, бераз гына шикләнеп калам, пешерә берләр микән, әзерләрләр микән? Тапшырдан соң тамак туяр микән дип. Шуңа Без үзебез белән китәбез аны. Үзебез белән. Шулай да уңышлар теләп калам сезгә. Менә вакыт безнең шикле, 1 сәгать чамасы. Һәм сезгә бу эштә ярдәм итәчәк. Әлбәттә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара Металл Савыт-Саба ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган Савыт-Саба. Герман технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге Савыт-Сабаны идән чыкмыйча интернет кибет аша да алырга мөмкин. Мен алдым, чөнки Интернеттанмы? Интернеттан аша заказать итте, үзем алдым. Китереп бирделәрме? Әйе, китереп бирделәр. Безнең тапшыруларны карап баракчы. Ай, сиңа 5 балл. Шуның өчен хәзер тапшырырга. Егетләр, көрәш элементы була. Сыңыннан пешеп чыккан ризыкларыбызга дегустация ясыйм. Бергә ясарбыз. Һәм билгелим, кайсыгыз җиңә, кайсыгыз юк. Аңлашылдымы? Китте вакыт, әйдәгез 1 сәгать тирәсе. Начинаем. Егетләр, эшне башларга кирәк. Безнең инде Кукмара Савыт-Сабалары кыза башлады. Шулай бит, нәрсәне башлыйсыз? Миңа карап тормагыз сез. Безгә карап торып эшләгез. Эшләп сөйләшергә мөмкин. Сөйләй эшләгез. Мин дә сездән сораштырмам, гадәттә. Эшли башла. Эшли башлыйсыз. Yok yerden terek gerek mi? Гадәттә стрелар спортсменнар, мин спортсмен дип әйттең инде монда Илназарны. Илназар, син менә спортка кайчан килдең? Мин аңлашла, ул сорауны мин бирәчәкмен хәзер Асака, чөнки бу син иртәрәк килгән спортка. Мен спортка Ничек булды синең менә? Син эшлә. Мен айда юк, спортка килгәндә миңа рәхмәт белдерәсем килә Әсгатка, чөнки Әсгат миңа шушы спорт өлкәсендә 93 елда миңа уже 2003 елда да 2003 елда 93-тә мин килдем Казанга укырга. 2003 елда без менә Әсгат белән инде презентация танышып, презентация альбомны ясаган вакытта миңа инде ул тән өстендә эшләргә кушты. Шуңа рәхмәтле, шуннан бирле мине әкрен-әкрен үземне формага алырга. Аса 2003 ел, ләкин 2000 гашык инде бу спортка һәм шуның белән. 2003 елдан бирле 10 елдан артык инде булып чыга, шулай бит? Ну мин әйтмим 10 ел буе шөгыльләндем дип теге яллары булды инде. Иҗади кешеләрне эшләгән дигән. Ялларга туры килде. Узак яллар. Отчылары. Ярар, Әсгат, инде мин сине юкка гына әйтмәдем бит монда. СССРның спорт мастеры дигәнме, вице-чемпионы дип китапкар. Син буя карап торышка бик өлкән күренмисең? Юк, не өлкән булып инде. Мин 18 яшьтәм я. Сенчә? 18 толып килде генә. 25 булсын. 25 яшь. Каядыр 81 елда әйтик әле миңа 1-2 яшь вакытта гына. Син инде чемпион булган кеше түгелме? Уже 2 мәртәбә инде уже ул вакытта мин армиядә хезмәт иткәндә спорт роты Москва динамода. Ул вакытта син булганмсың әле? Булган. Әйтәм 1-2 яшь дип. 1-2 яшь. Миңа 1-2 яшь, әйе. 80 еллар башында, әйе. Шул вакытта мин уже СССРның вице-чемпионы булдым. Чөнки мин Мәскәүдә хезмәт иттем, спорт роты Москва динамода. Шуңа күрә гомер буе мин спортта булдым. Менә синең анда килүең бу бит мәктәптә вакытта укганда. Әйе. Әлбәттә 3нче класстан мин үземне авыл малай буларак безнең авылда вольный борьба бар иде элек, ирекле көрәш. Шуңа күрә кем безнең актив рәвештә яшәүче яшь егетләр бөтенсе дә көрәштеләр. Менә шу ирекле көрәш белән шөгыльләнделәр. Син бер әйткәнең, мин клубларга йөрмәдем, анда тик начар компанияларга эләкмәдем. Юк. Шуңа күрә инде начар гадәтләре дә юганың булмаган да бер кайчанда. Кайтадырым мәктәптән өйгә эшләрне эшләмә, китәдерин спорт залга. Мин сезгә әйтәсем килә. Элек бит инде ничек авыл җирләрендә яшьләр күп арак төшкән. Дөресенсезләр кирәк, шулай бит. Коммунистлар вакытында күбесе спорт нәрсә икәнен белмәгәннәр. Чөнки
вакытлары булмаган Якова. Мин шуңа карамастан, миңа спорт бик ошады. Һәм инде 3 класстан мин үземне спортзалда укудан менә кайта идем. Мәктәптән Тизне ишләрен башкара да эшләде. Әни чаптым. Спортзалга. Һәм спортзалга китә идем көн сайын. Һәм беренче чемпионлыгың булды ул. 7 класста, мин уже 7 класста инде мин оттым Спартакиада школьников дигән зур соревнованиедә. Бу СССР күләм. Бу СССР күләме Спартакиада школьников СССР дип атала элек. Шунда. Һәм инде үземнең калган тормышымны мин Бүгенсекендә бәйләдем спорт белән, спортка. Син ит турган арада синең көндәшең каранды. Инде саат әзерләп тора түгелмесең? Син сааттан башларга булдыңмы? Мин сааттан иде башлыйм. Ничек иттән башламыйсың? Иттең вакыты бара бит аны. Без гадәттә итне пешерергә куйгач, юк, син ярар аны тура битер инде монсын. Тура. Итне тура тыгып куйгач, кадәр пешерергә. Аннан соң саатка кирешәләр иде бездә. Шулаймы? Әле бу кайнамаган бит. Безнең монда бәрәңге салдык. Илназарның бәрәңгеләре пешә башлады. Шулай ук салдык диге, шулай бит. Бу бурый Рис дип атала. диге. Ну, рис дип атала сездә бездә диге. Яхшы пешә торсын. Ага, хәзер ачылгы һәм тавыкларны инде шахматлап турады да, Әсгать. һәм кыздырга Запаларны кыздырырга. Шулай бит. Так. Менә бу кашык белән бераз сыйсак була. Шулай минердән икән бераз гына. бир. Үзең югатасыңмы? Илназар әйтәсең, Булат пешерде ди. Спорт диета дигәннән неме? Хәзер бит соң вакытта диетларын бик каты. Бик модлы сүз дип әйттек. Умен сиңа киләләрме? Диетага иретәле диета серләренә төшенәм дип. Умен менә залга кешеләр күпчелек нәрсә өчен җирисең вакытта? Диета өченме? Мускул үстерү өченме? Һәрбер кеше килеше менә бәсезме? Кемдер проблемасы бар. Күбрәк максатлары. Менә хәзер җәй җитә. Һәм инде особенно кызлар, хатыннар кышын үстергән майларын шилдергә киләләр. Күбесе. Кемдер мускул үстергән маллар, мускул үстергә, чөнки пляжный сезон безнең ачыла бит инде шуңа күрә мускулларны үстергә. Ну, кыз әйдәсем килә, что мускулны ике ай Язгына килеп үстереп булмый, җәйгә хәтле. Гомер буе үстергә кирәк. Менә Ну ким дигәндә әйдә менә минем кебек кешегә дә яхшы мин бер тапкырда гомердә спортка килмәдем ди. Җиттем ди шул дигә яшемә 45 яшькә. Җиттем ди килдем менә әгәр дә ул атнасына бер 3 тапкыр йөрсә, йөри торган булса. Менә 2 тапкыр ничә ел кирәк менә нормальный бер рельефлары барлыкка килсен өчен. Булат, монда ике сүз белән әйтеп булмый, чөнки төрле кешенең генетический неләре бар. Кемдер ул кайбер кеше була туа шундый мясистый порода булып, например, да. Кемдер сиякле, ул сияккә май кундырыр өчен эшләргә кирәк. Күп итеп эшләргә кирәк. Мин якынча әйтәм, уртача менә. Средний статистический. Күпме мускулны үстерә беләсезме ничек? Аның формасын шулай ясап була да, мускулны. Бар просто гәүдәне арттыру. Нәрсә интересует? Мускул үстерү менә, рельефлы матур мускуллар белән бераз. Гомер буе. Ну, юганың срогы. Әйдә, Назар әйтә, алды ул һаман. Гомер буе ди ул һаман. Юк, ул дөрес әйтә, чөнки Яшеп килдегезме әллә? Юк, дөрес әйтә. Син белмисең Булат. Син әйдә. 3 ел дип инде 3 елда нормальный. Вот әйдә, рәвешенә килде. Менә шундый сорау. Син хәзер инде бар 2 ел йөрисең бит спортзал. Хәтәр түгел бит. Ну, йөрисең хәтәр, син персональный миндә шөгыльләнәсең, дөрес әйтергә 2 ел. 2 ел içində нәрсәгә син добился? Монда күзгә карап әйт, күзгә карап әйт. Кортам күзенә карарга. Нәрсәгә добился? 4-5 килога кимедем. Так, 4-5 кайдан китте ул киме, нәрсәдән кимедең син? Моннан китте. Ага. Юкка чыкты. Син мине сәчәсең, миңа карап. Моннан китте. Сорау мин бирәм шунда. Булат миңа карап. Да. Дальше мускулларың үстеме? Әзгенә. Нормально. 2 ел. Әзгенә 2 ел. Ага. Да, күп кирәк икән. Яратып йөрдеңме син или шулай? Юк, бераз калдыгалап җирдем шул.
все забыласың, ничек әйтәсең килә. Монда әйтеп булмый, бер кемнекедер, может быть, на самом деле 2 ел içinde зурка бартырга можно Москваларны. А кемдер 2 ел içinde бер нәрсә дә күрмәскә может. Хотя бы үзенең асан кандырыс дип йөрергә өйрәнсә, тур итеп күкрәкләрен киреп күзләре уже ул достижение. Ниндер нәтиҗә бар дигән сүз. Мин менә булай йөргән, менә. Бүген көндә Аллага шөкер. Мин дә тур әйтә бит хәзер. Тур әйтте дә, менә шуңа күрә хәт тур йөргән. Аркадан байттырып чыгара. Булай күтләре чыгарып. Нәрсәгә керешәбез? Син моны булай гына пешерәсеңме, битте? Ашыкма. Мин ашыкмыйм ансыны. Ашыкма. Мин ашыкмыйм, вакыт ашык тора. Син хәзер Мин хәзер менә уртада шулай кисәбез дә. Сезнең бармы сугып әсәрәктәге төяргә менә? Төяргә бар. Төяргә кирәк менә. Я сез үзегез белән гантель алып килмәдегез. Менә төяргә. Менә сәгать оныткам шул гәнделне киргән. Шул белән тиез белә дигән. Нә бу шүк? Агач шүкеш. Агач шүкеш. Шәп бу шәп. Син моны төяр. Уртасына нәрсәдер салмакчы буласың, әйме? Әйе, менә уртасына салабыз, бу бит безнең рулет була. Уртасына салабыз йомырка. Пешкән йомырканымы? Әлбәттә. Кабыгы беләнме? Юк инде. Кабыгын алып. Кабыгсыз ди. Да. Ну, үзем ашаган, мин беренче пробы пешерә А шулай монда. Әйе, бу импровизация. Теоретик рәвештә беләсең. Да. Теоретик рәвештә беләм. Теоретик рәвештә я бераз гына. Безнең җегетләр инде монда ашыктылар ахрысы берничә минут эчендә, шуңа күрә турый ашый эшли башладылар. Менә бу үлән, моның исеме руккола бит. Руккола, әйе. Мин аны күрәм, рестораннарда бик еш кулланалар, шулай бит? Әйе. Аның файдасы менә. Аңа Яз кына аны бик күп кулланырга кушалар. Нигә? Ни өчен? Нәрсә бар анда? Әсгать сөйли аны Бу турыда безнең баш диетолог Әсгать Шияметдинович. Чөнки менә шушы монда рукколгына түгел, монда төрле летний салат дип атала, ул да булса Микс хәзер ветеринар. миксда. Ул хәзер бик популяр, безнең кибетләрдә, бөтен кибетләрдә сатыла. Аны алгач жуып интеграция юк. Ул шундый целлофан пакетта сатыла. Аны алгач сразу ул эштән кайткач әйтик вакытлар булмаганда ашасың да саласың, руккол шундый пакетта сатыла. Монда әйе. Мондагы вакуумлы пакетта дип да. Бу шушы продуктларда, шушы яшеллек үләннәрдә файдасы бик зур. Чөнки менә әйтик кышын без кышы буенча безнең организмга дефицит була инде, дефицит безнең шул бөтен витаминнарга, ниләргә, әлбәттә шуңа күрә шушы менә шул дефицитларны кирдән тутырыр өчен менә шушы менә шул үләннәрне ашарга әйе. Син генә үзеңә ашап калып түгел, ил назарында шул үләннәргә. Әйе, ул рукколга әлбәттә соларга кирәк шул лимон. Сыгырга кирәк. Да. Сиңа лимон кирәк. Менә лимон кирәк һәм сыр. Сыр да алып. Давай. Монда лимон ярыймы? Ярый. Менә шушы лимон кирәк безгә. Бөтенләй Безнең сыга торган, менә сыга. Сез монда күрсәтәсез, тапшыруда күрсәтәсез ул диета турында, әйме? Нигездә еш кулланасызмы соңгы бирләрне менә? Хатының, балаларны бит андыйга Бүгенге көндә менә Әсгать белән шушы спортта шөгыльләнгән бирле, мин уже диетада инде бик күп еллар. Чын шулай. Син ничә килограмм максималь әйдә үзеңнең тормышны әйтә. Мин Әсгатькә хәтле. Әсгатьтәге вакытта мин яшь Малакасы булды. Яшь яле. 18 килограммлар примерно. Да. Но әйтик анда мин әйтик булсам 95 килограмм. Мин да шул вакытта да. Әйе. Бик, таза гәүдәле инде. Хәтерлим. Да. Шул Әсгать белән мине шушы спортка киткәннән бирле мин төштем башта 5 кило, 7 кило, менә где-то 10 килоны атып. И шул 80 тирәсе. 80 тирәсе. Ну зато миңа зато мин үземне хәзитәм үзем яхшы. И семьяны мин шул нигә әйтик шушы режимга бастырдым да. Бүгенге көндә 2 малай үстерә, хатыны белән. Малай минем тоже бүгенге көндә рукколана шенәпине бөтен кеше ташый, малай моны руккола шей. Кибе дия бара, мәктәпкә бөтен кеше шоколад да бу, юк минем руккола бар үземдә. Бездә туз бик сирәк кулланабыз, только әйтик анда песок песок, да, песок, кадәр песок ашыйбыз, шул өчен салабыз. Песокны без только дуслар килгәндә генә кунаклар чыгарабыз. Балалар Сондыктан алар практически күрмәй, туз һәм песок алар күрмәйләр. И мискиннәр. И мискиннәр. Туз песок чыга. Ипине без бик сирәк ашыйбыз. Менә ансы дөрес. Да, ипине бик сирәк ашыйбыз. Ну, ана бар бит хлебси дигән. Чөнки юк булды ипи. Ипи алырга акча юк, шуңа күрә колбасаны,
Яйса майны Сындырып ашабыз. Колбасаны сындырып ашабыз дейді. Ипи дегеннен менә бик хәзер популяр шул. Кемдер ипи мәсәлән яратаймы? Ләкин ябыгасы киләде. Бу булган түгел безнең әсәр. Карале син. Менә хлебцы дигәне бер ул файдалы менә. Бик тә файдалы, чөнки анда Ул дөрес мәгънә куллану. Аның дөрес ипи урынына хлебче ашарга, чөнки анда и калориясе азрак ипигә караганда ипинең бетерелсе була, чөнки Я кара ипи диме? Дрожжелар белән не обязательно кара ипи. Вообще ипидән ашап карарга тишкә тотып кара кирәк, чөнки пишкәнме юкмы икән белергә. Белмим. Пешкәнме? Юк, пишмәгән. Пешсен дагы. Әйе. Без бит каршы түгел. Әйтик, бу диета, әйтик, бар кешегә дип әйтмик дә, чөнки бу диета бирелә кем пассивный жизнь белән. Кем әйтик, Кем минең вакыты юк спортка, яисә актив шөгыльләнергә. Әйтик, авыл кешесенә бит инде ул иписез яши алмый, шулай бәрәңгез яши, чөнки анда энергия күп кирәк дә. Син күпкән саен синең организм сорый ашарга. Вот. Ну, желательно шул нәтиҗәләр чыгарыгыз, яме? Әйе. Аскадыр сөйлимәме? Дөрес сөйләсәң, ну, диета пассив кешеләргә түгел. Диета кирәк бүтән кешегә. Әлбәттә, например, активный кешегә дә может, кеше душевно активный может булырга да. Ул жаны аның активный, но беләсең тормышта юан кешеләр, например, Крылов, Жирче Крылов алык да, ул 150 килограммнан инде актив, но анарга диета, конечно, кирәк. Инде аның гамбургер ашап үскән инде Аскар. Гамбургер. Үзлектән нәрсә аңладым? Иң мөһиме шама дигән нәрсәне онытырга. Шамалап кына без монда бөтен нәрсәне турыйбыз, шамалап кына бөтен нәрсәне бүген пешерәбез. Бик диетик ризыклар булырга ошап тора. Нәрсә килеп чыгасын белербез берничә минуттан, хәзергә реклама. Илназар. Йомырканы син анда тоғ ішінде йомырка. Тоғ ішінде йомырка. Соққа менә мисал нәрсә бирмәкче беләсеңме? Куда кирәктер? Юк. Син аны тергәч электрип кой. Тергәч. Эшләгәне юк, миндә эшләгәне юк. Мен аны эшләгәннән күргәнем бар. Яшәп карыйгар бергәләшеп бергә башкарган эштә нәрсәләр килеп чыгара диште бит инде. Электрип койырга менә шайтып. Раз. Иштең дә менә шайтып. Юк, менә бу җиреннән рәт. Ага. Токтады. Ну, тимә таққаның бардыр бит, чеккәнең бардыр бит. Астын өстенә электросын, жоп. Фольга катырасың да. Бу вакытта безнең Әсгатның инде тавыклары нишлей? Мин комментатор кебек үземне хәзер тушам. Бу хәле тушыйсы да. Ул пешкән практически хәзер. Монда ак йогуртта һәм борыш, монда куркума. Куркума салды ак йогурт, ни өчен ак йогурт? Чөнки мен әйткән бәлкем эчмәтән кирәктер. Юк, эчмәтәннең майлылыгы зур ди. Ак йогуртта 2% майлы. Шулай бит? Һаман диета без әйтеп, бөтен нәрсә диетик булачак бүген. Мен тамак туймассың инде бүген шәриәт. Синең үзең кума менә спортта кумирларың бармы? Беләсезме? Сәлам, минем кумир хәзер син. Рәхмәт. Ни булырга? Арнольд Шварценеггер. Юк, мен яшьтән үк бала чагымда миндә кумирлар булмады, чөнки мен тырыштым бу гомеремне, бу тормышымны әйбәт дип яшәргә. Кемгәдер карап, кемгәдер подражать яшисем килмәде, нишләптер. Чөнки кумир бу односторонний может быть физически здоровый, но еще нашар может шуңа күрә минем өчен кумирлар булмады. Эстрадада килгән татар эстрадасына килгәндә тоже минем кумирлар булмады, чөнки мин яшьтән татар эстрадасын тыңлап үсмәдем. Шуңа күрә ничектер тыңламадым. Күбрәк синең өчен хобби бит инде ул. Әйе, шуңа күрә күңел өчен җырладым. Минем өчен үземнең менә соңгы җырларны кем ишеткән, ул да булса ул тормыш турында. Мәхәббәт турында иде, Әйе. Хатынына карап җырда инде багышлап бар. Дрес. Кадерлем бәгърем җаным, әйе. Угыш бирәлем яңа булат. Угыш кирәк. Әйе. Угыш бу сырны Аз генә. Шунда сорабыз. Әйе. Шунда. Әле ярый таягын биргәнме мен әйтәм. Әйе, шул таяк менә. Менә бу ягында. Яхшы. Димәк, кумирлар булмады. Кумирлар турында сөйләшү хәзер. Ресумастер Дебершатыр дуэты барлыкка килде 2003 елда, шулай бит? Әйе. 2003 ел шул вакытларда. Әйе. Шундан соң сез инде вакытларда бик актив чыгыш ясыйсыз. Соңгы вакытта кайларда сезне күрергә мөмкинме? Инде клубларда, әле бит инде дискотекалар бар, хәтерлисезме? Бер дискотекада сезнең дуэттан башка узмыйдыр инде.
Дебер шатыр дип әйтә чыгады 2005 елда без инде төнге клуб әйтик пирамида форматында да без инде эшли башлаган. Шул вакытта Асхат белән без чыктык. Да, шул вакытта без инде үзебезнең презентацияны ясадык. Ул вакытта инде ул заманга әйтик бик көчле булды инде ул. Андагы халык, андагы яшьләр дә аргылып инде без шул вакытта инде Дөбер шатыр исемен инде шунда куштык. Кимгә куясың майда? Берсе әзер. Да. Давай мен дөресен сөйләйм. Дөресен ничек булган бу Дөбер шатыр? Асхат сөйлә. Эшләгән эшләм мин авызым укыйм. Бу 2003 түгел, 2002 елны булды. Ул вакытта мин сольный альбом үземгә җырлыйдым. Илназар җырлыйды үзе генә. Казанникларында ул вакытта җырлый булганда. Или киткән уж Казанникларда. Киткән. Мин үзем сольный альбом әзерләп йөридем. Менә шушы сольный альбомны презентациям без үткәргә булдык пирамидада. Һәм инде пирамида халык җыеп, халыкка күрсәтеп нинди форматта эшләгәнемне без шунда официально представились халык алдына, яшьләр алдына. Бүген секендә безнең дуэт Дөбер шатыр дип атала. Музыкадан Дөбер шатыр. Дөбер шатыр чөнки ул татар телендә бит инде дословно күчереп тә булмый аны. Дөбер шатыр. Халык Юк, бар алай да түгел. Алай түгел. Менә бер нинди ашисте bir нинди туй, bir нинди кызык шундай мероприятиеләр, ниләр бит бүтми Дөбер шатырсыз. Шулай бит. Ул безнең проект түгел, Дөбер шатыр татар халык телендә шул. Шуңа күрә без үзебезнең проектны Дөбер шатыр исемен күчерә булдык. Менә мин чик матур тәмле пешелә. Куркума дидең инде алайса. Да куркма ди. Хәзер менә Асхат сиңа Менә кешеләр киләр бит безнең залга, әйме? Без залга кирәк. Залга киләр спорт шөгыльләнергә. Аларның иң беренче хатасы нидә менә? Нинди еш театрдан хатлар уйнар. Спорт залга китә кеше иң беренче. Беләсезме? Менә мин постоянно Мәсәлән, монда ябыша, тигендә бушан мин егетләрне санатам әйдә. Килеп егетләрне дип әйт. Менә беренче ничек аңлап була, ул ботаникмы или юкмы? Спортзалга килеп керә инде, аның бер кулында полотенце обязательно була, үзенең иңнән алып килгән полотенце, чөнки фитнес-центрда безнең булай да бирәләр полотенце. Ул керә как будто гомер буе спортзалда заниматься итә. Үтеп китә тренажерлардан. Бер зур гына круг ясап ала инде тренажерлар арасында. Барып чыга бара. Аннан соң бер пычмакка булса, карап тора кешеләр нәрсә эшләгәннән. Ну теге белерәк. Ул теге әнә теге беренче анда. Аннан соң килеп утыра бер тренажерга, и тотына инде весларны куерга, актара инде, актара да, прыгыта икенчесенә китә. Ул шиттән карап бер иш подход ясап бит, Все бетте. Ул аңлады ул нәрсә кирәк, күкрәкләрен килде. И обычно шундый кеше 1-2 тренировкадан югала. Чөнки аңлый ул. Минеке түгел икән бу бер. Аннан соң шу булган бу Асхат буенда хәзер булган. Әйдә безне сүндерик хәзер. Кызма попробовать кирәк менә. Юк, булган бу, мин күзем белән күрәм. Син күзеңдә бармы әле? Безнең бу вакытта теге тавыклар ниһаят фольгага төренеп, кирәк битәшәк. Кирәк битәшәк. Булмаган булган. Булмаганмы икән? Безгә кирәк. Бурый рис, а? Әйдә. Булды бу. Да? Шулай дип. Затабызмы? Затабыз бу. Бисмилlah әйтеп. Бисмилlah. Так. 2 тавык, итте безнең духовкага. Син нәрсә эшлисең? Башка бер. Минем хәзер бәрәңгә калдым. Бәрәңгә тиясеңме? Мин бәрәңгене юк, кисеп кенә куям. Уже бәрәңгә кас әзер уже. Битте, күрдеңме? Алайса Илназар, без моны әйдә куеп, әлегә 230 градуска, әйме? Тизрәк пешер, чөнки фольга эчендә аңа бер нәрсә дә булмас дип ышанып торам. Ну, шулай да аңладык, мондый кеше килә, китә дидең. Иң төп ялгышлык ул кешенең Әлбәттә персонал тренировка алмагач, чөнки үзе белән, үзенең уе белән генә, үзенең фикер белән генә шөгыльләнү дөрес түгел дип алам. Бит интернетта хәзер бик күп бар анда теге самоучительләр дип әйтикме? Интернет битләрендә бар.
Кімдер анда қарайды, о, мына шылай керек екен, мына көкірекні өстереге, бұларын өстереге, шо, аяқларını шылай өстереді. Но интернетте бит язылмаган ничек аны техникасын, ничек аны дөрес эшләргә, слушно алырга травма алып бара. Любой техника, әгәр, например, техниканы дөрес ясамыйсың икән, әлбәттә син травмалга. Водитель бара икән, рульда белермәс, поворотка или знакка карамый икән, килеп сула. Монда то же самое, шулай. Демәк, иң мөһиме персональ тренер кирәк. Килешәсезме? Дөрес. Персонал тренер обязательно кирәк. Но мен инде күп йөргәннән соң үзем инде ияләндем, алай булса да әле сораштырам Әсгатьтән. Әйтәм, менә бу упражнение эшләнә, бу анда бит целый наука икән, беләсеңме? Фән. Фән дигәндән дә инде Әсгать син үзең күпме тренер булып эшлисең инде булай? Мин 30 елдан артык. 30 ел тренер. Тагын шунсын да әйтеп үзем инде бу бит безнең бер уникаль эш үзенә күрә. Инде син Бубновский системасы буенча умарткалык сиягән, әйме? Инде менә кешеләр, мин үзем күрдем, мин шуңа сөйләм инде күргән шуларак. Врачлар өмет изгән, инде медициналардан кул селтәгән кешеләр, инде анда бардык дибез, халык медицинасына да, врачларга да бардык. Киләләр Әсгатькә. Анда сколиоз, bilmem анда... Грыжа, во-первых, грыжа, протрузия, сколиоз, кифоз, лордоз, бөтенесе һәрбер кешедә бар. Күбесенчә. Менә һәрбер икенче кеше безнең фитнес-центрга килүче, һәрберсендә үзенең проблемасы бар. Кемдер дөрес утырмаган, кемдер дөрес нагрузка алмаган, кемдер дөрес бала чагында дөрес утырмаган, шулык әйтик, стелянда, шулык дәресләр әзерләгәндә тур утырмаган балалар. Хәзер күбенчә мин шундыйлар проблемлы кешеләр белән шөгыльләнә дип әйтәсез. Суда булсам шөгыльләнәм, чөнки алардан отдашысы кешенең шатлыгы һәм рәхмәте күбрәк, чөнки менә булат менә мускул ясыйм, ну мускулың ясалына киттең дә бардың, син мускулың ярты елдан шилә, кешенең саулыгын дөрисләп җибәрүе, ул кеше 1000 мәртәбә рәхмәтле. Шуңа күрә аның рәхмәте миңа йөзләп килә. Күрә үзем рәхмәтле, үзем мен ул һөнәрне үзем сайлап алдым. Ул миңа бик ошкы йөрәгем белән яратып эшлим. Сиңа иң ярага каян килгәннәре бар? Иң ярага кайсы шәһәрдән? Иң ярагы Әлмәттән бар Ульяновск областан, Дмитровградтан килгән кешеләр йөри. Монда килеп ишетеп, бу интернет буенча күбесе монда квартиралар снимать итеп, һәм инде менә миндә шөгыльләнеп йөрүчеләр бик күп. Бик күп хәзер балалар. Балаларда да бар ул проблема, әйме? Балалар бик күп балаларда. Шуңа ата-аналарга киңәш, балаларыгызны бала чактан ук карагыз, дөрес утыруын, дөрес проблемасына китә. Син балалар нәрсә белән шөгыльләнәме? Әйдә син балалар ничек? Минем малай инде 8 яшь бит инде. Минем малайлар бит инде 8 яшь. Йөртәм инде, тырышам йөртергә күбрәк инде алар белән шөгыльләнәм. Бассейнга йөридәрмесең? Бассейнга йөри, картка йөри, машинада йөри. Әйтик уже. Олы малай. Олы малаймысы, кешесе дә бит 2 яшь ярым ашын көк. Ну 2 яшь ярымлык малайымны турникка алып куймадың инде әле. Турник кергән юк әле. Әсәт алайса сорау, ничә яшьтән шөгыльләнә башларга кирәк спорт белән? Менә бик актуаль сорау. Менә мин аңладым, бассейнга бирәләр инде 1нче класстан. Бассейн нишләп китәргә? Туганнан бирле бирә ул. Туу белән уже шөгыльләнеп була. Чөнки отдельный персональный тренировка була. Бала туу белән, если персональный тренировка бар, шундый хәзер услуга, игә килеп, аның белән шөгыльләнәләр. Ваннада шөгыльләнәләр. Услуга бар. Ул кыйбат услуга. Һәм көн сайын может килергә, уже бала күзен ачкан, уже аларны өйрәтәләр йөзәргә суда батмаска, ничек тунны кысырга, тунны алырга өйрәтәләр уже. Шуңа күрә. Ну, булай менә әйтик, спортка баланы ничә яшьтән йөртә башлаган? Мәсәлән, карате дип әйтик, дзюдо, манда балалар бит. Юк, һәрбер менә шу көрәштә әйтик, шу җиңел атлетика. Мин үзем тотындым 1нче класстан. Миңа 10 яшь иде. Хәзер 7 яшьтән спокойно биреп була көрәшкә. Минем малайга Американга 6 яшь, ул с удовольствием йөри спортивный гимнастика, профессиональный уже шөгыльләнә. Ул атнасына 3 мәртәбә йөри. Анага бик ошый, с удовольствием, бик азартный, минемчә аны киләчәк зур. Энергиясе күп. Әйе. Ну, алайса син инде генетика бит бирелә, генетика бар бит инде анда бер. Яхшы. Әсгать, син нәрсә генә калды монда хәзер? Минем хәзер менә шу безнең эшлек күбәгеме?
Әйе, хәзер менә Илназарның әзер булса инде, мин инде стелгә монда кисеп куяр идем. ижад турында сөйләшик. Менә Симит безнең җырлар ижад итүче, Әйе, композитор бар. композитор, автор башкаручы дип әйтәбез. Ул җырлар язу процессы синдән чирәбез. Син гитара белән язганны беләм инде. Әйе, күбрәк шул. Синтезаторда язасыңмы? Юк, күбрәк гитара белән язам. Гитара? Гитара алып, шуннан. Ул ничектер юк. Киләме ул? Яисә менә текст килде дә. Сул текст утырасың, бер көн утырасың, ике көн утырасың, 3 көн яисә төнне Менделеев таблицасын күрә бит, синдә төнне кадәрендә иштебасың. Хатын гитара яныңда гына торасың. Яздырып ясың. Мин күбрәк шигырьгә язам, көй язам. Шигырьгә? Әйе, шигырьгә. Чөнки шигырь әйбәт булса, ул тиз килә. Әйтик, бирә бит, Аллаһ Тәгалә бирә инде, да? Шулай бит әйтик инде. Ну, акчасын чыгарып бисәр тизрәк язасың. Акча күбрәк булган сайын ки гонорар зуррак булган сайын тизрәк язасың. Әйбәт хитлар килеп чыга. Ул зур мотиватор, мотивация зур. Акча күп сайын сразу языла. Ну, соңгы ижад кем җырын инде синең менә. Соңгы ижадка җырым. Соңгы ижадка җырым Илгәрәйгә әле бирдем, уян күчтән әшә дип атала. Мен аны ишеттегез бит. Ишеткән бар иш. Инде аның заказы буенча ул да акча түләде. Молодец. Вот шулай. Сине тапшырырга чакырганчы бушка язып бирәсеңме? Yok син әйт. Дигән булат, ну 1 ел булачак китәргә. 1 ел китәргә туры киләчәк. Сезнең бит инде семьяда иҗат итүче иптәшең бит инде. Җырлый бит инде. Аллага шөкер бит инде. Бүген көндә кирәги. Да. Яра шигырын синдер инде язырбыз. Коррупция менә коррупция, шунда да даже коррупция иде. Коррумпированный передача. Эстрада коррупцияләнгән дип әйтте. Эстрада җырлаучы Әсгать Әфәнде Рияметдинович. Тәмлеме? Ну, җегетләр, син анда сәчсең калды әйтәр безгә. Эшең бетсә мин сине җыратам. Бездә порядка шулай. Бер дуэт белән килсәләр. Юк, алып килмәдем шул гитараны. Кирәк түгел, бездә акапельно гына җырлыйлар. Мин җырлап Гитара белән ана кемдә җырлый? Гитара белән җырлыйлар. Мин җырлап бирә алмам, чөнки авыртам. Менә бүген 5нче көн. Булай Әле до сих пор минем температура. Син бер бармакта отжимание ясап күрсәтәсең. Менә без инде хәзер монда мин әйткән булам инде бер шатыр дуэты дип, ләкин сез соңгы вакытларда мин күреп торам, ишетеп торам радиодан да Фадер, үзегезнең сольный проектларыгызны күбрәк үтәрәсез, шулай бит? Бер шатыр күрсәтәсез. Ну, аңлыймдыр, кадәр сез анда бәлкем җырлап аласыздыр. Анда кадәр чакырсар махсус. Ну, күбрәк син үзең җырлыйсың, күбрәк син үзең җырлыйсың. Әйбәт түләсәләр киләбез. Әйбәт түләсәләр. Сандугачларына сайрый. Авырдым ди. Табак biraz ямлайын алды. Температура менә. Шандык инде ярарда, шаны. Ну, шиләде ул кичә күрдем мен. Шамыша булмый. Ну, билекләре әйбәт аргумент ышандырырлык. Шуңа күрә әйдә син җырлар. Мин җырлыйм. Берәр җыр. Менә үзеңне яратып башкара торган. Менә соңгы башкарган берәр җыр. Юк, менә яңа җырымны җырлыйм менә. Синең карашың җаным, хәтеремдә һаманда, синең елмаюыңда, йөрәгемдә саклана, иреннәреңнең тәме калды ерак җәйләрдә. Җиләк иреннәр хәзер керә бары төшләргә, төшләремдә киләсең, кулыма үреләсең, мин яратам сине диеп, пышылдыйсың үбәсең, кинәт кенә уянам. Һәм үзем генә калам, төштәге сурәтеңне искә алып елмаям. Афәрин! Кызлар булсының өчен узган 8 март бәйрәмнәре белән котлап, чын күңелдән, Илназардан, яме булды әлегә. Җыр. Әйбәт булды бу? Мин сырыйсым киләсем дә күрсәтәсез бит нәрсәдә пешереп. Идә дә пешерәсезме сез? Хатыныңызга ярдәм итәсез берәр. Хатыннарыгызга дип әйтим. Сез хатын әлбәттә. Әлбәттә ярдәм итәбез, чөнки Шигырәк ул ярдәм нәрсәдә чагыла. Бераз ипи кисәсе булса. Ипи ашамыйбыз диде. Менә. Кунаклар килгән сезгә. Кунаклар килгәндә әлбәттә башасын, чөнки Кунаклардан кистерәм дигән. Кунаклар килгәндә теге урындык ташып та буеп куеп анда күрсәтәм. Анысы, ну турист булса да бер нәрсә инде турист инде шулай бит инде. Мин хатыным алагаш китәлеп пешерә. Шуңа зарламыйм теге. Элегрәк үзем пешерә торган идем. Хатым белән яши башлаганда башта үзем пешерә башлаттым. Анысы инде бирем тикшергәнме икән белмим. Хатынны сөйрәттең инде ашарга пешерергә. Шулай булып чыга инде. Ну хәзер бүген көндә ялкауланам инде. Хәзер үзем пешерә. Аңлашылды. Син Беләсең, Булат, мин пешерү ягынан тоже үземнең яратып, менә настроениедән килә.
әйтик, например, мен пешіре башласам, мен керек істелді бүтін бір кул астында болуға тиіш, о бүтінсі тәмілі болуға тиіш. Шон мен екі сөзден әйтіп кетем, мен тұрам өз ертім білән, менің условиялар зор. Дворда бар зор беседка, анда һәр бір суббота-воскресенье, например, мен өзімнің гаилә белән пешерәм плов, янәшә аш пешерәм урамда. Кыш булса да, шын булса да, чөнки һәр бір иртәдән кичкә мен эштә, менә понедельниктан пятницага Шимбе, шәмбе, синегиде ял көннәре. Суббота-воскресенье ул уже гаилә көне, әлбәттә безнең мунша көне, мен урамда пешерәм, балалар шунда уйный, этләр йөгерә. Вот безнең шундый актив рәвештә суббота-воскресенье шулай үткәрәбез. Қонаққа бармай боласың ба? Ха? Қонаққа бармай боласың ба? Yok, шақыра қонаққа. Вақыт бізде келіп қарармыз алайса бірер неше. Мен сізді ондай давно шақырдым. Енді шақырайын. Да, Әләйсен белән келегіз. Обязательно балалары белән келегіз деп. Чөнки балалары белән урамда, менә особенно хәзер битендә яз башында матур безнең без урман içində. Матур. Әйе, саф һава, мунча шәп. Мунча креп, яхшы булыр. Яхшы, булар инде мен башта калып карыйм әле, тәмле булса киләчәкмен. Ярый. Хәзергә инде менә бу безнең сезнең дөресрәге сезнең барлык ризыкларыгызда кеше әлбәттә безнең яраткан, тапшырыбызның яраткан генераль спонсоры тәкъдим иткән әлеге менә бу савытларда кәчтүрләрдә табалар, алар барысы безнең спонсорыбыздан. Спонсорыбыз Кукмара металл савыт саба заводы ашык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Герман технологиясы буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге савыт сабаны хәтта өйдән чыкмыйча интернет кибет ашада алырга мөмкин. Син заказ бирәсең, иңә китереп бирәләр. Инде мен сизеп торам, монда безнең дегустация вакыты килеп җитте. Дегустация сарыбыз берничә минуттан, хәзергә реклама. Менә ниһаять бүгенге диетик тапшыруыбыз дип әйтгәндә, спортлы диетик тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Финишына җиттек. Финишка кирип барабыз. Пешеп чыкты тавыклар. Аллага шөкер. Синең тавыкларыңда әнә күкәйле тавыкларын күреп торам. Пешеп чыккан, синеке дә әзер, бик матур ыеп куйгансың. Син моны катлам тырыша. Һәм салатларыгыз әзер. Әйдәгез җегетләр, мин дегустациягә әзер. Кәлинкә кирәк буламы? Шуннан гына калып карыйм. Юк, шуннан гына. Әйе, кем беренче дә синекен? Синнән беренче башлап салаттан. Пожалуйста, Синең салатың, Пожалуйста, шеф. Әйдә, салатка исем кирәк. Ну? Дускай Булат. Yok, аңлашыла бу теге язгы, витаминлы дип әйтергә мөмкин. Син балташ, егете бит инде. Композиторда гитара алынган КП-гастр дигән салат. Бер кеше аңламаячак, нигә КП-гастр. Якташ, давай. Якташ салаты. Да. Якташ салаты. Мин якташ түгел, былай да. Ну, бу күбрәк инде безнең бирелде шул зелен һәм киви. Анда можно салмаска да була. Помидор кыйгадына. Ярыйсы була, ярыйсы. Бик витаминлы. Бик витаминлы һәм бик диетик шуннан тәмендә. Бернинди майлы бер юк, артыгы бер юк. Бик рәхәт, бик җиңел салат. Рәхмәт. Язгы салат инде. Һәм шуның артыннан ук күкәйле тавык. Күкәйле тавык. Yok, шунлап та менә бик батыр буна күрсәгез, күрәсез микәнме? Рулет күкәйле тавык. Рулет килеп чыкты монда. Рулет инде аның шунысы мәшһүрәк. Бераз гына сыр да бар монда, шулай бит? Бар иде, бу әзрәктә углевод та бар иде монда чөнки. Шуңа күрә бу сарысын ашауга күрә лимон кабып кирәк инде. Вот. Шуның өчен кичкенә генә Закускасы. кичкенә киселгәндә. Ул сжигать итә әйтәләр. Яндыра. Әйе. Уттыртып. Яндыра торган була. Яндыра. Яңадан кабасың. Махсус тызны бик күп салмадылар, чөнки алар үзләре иләрендә менә тызны кулланалар, бары тик дуслары килгәндә генә. Әйе, дөрес. Тапшырубызда инде кагыйдәдән читкә тайпылыш булмады тапшыруда. Бик тәмле, бик пешкән, чынлап та диетик, бик тәмле ризык. Менә Әсгать, син ничектә булса, мине тагы да катырак шаккаттырырга тырыш әле. Әйе, бу салат. Салатның исеме Максимус дип атала. Әйе, яхшы. Әйе, Максимус. Аңладым нигә? Аңладым. Максимус салаты. Монда барысы по максимуму инде. По максимуму, да, и душа да максимум вложена, вакыт та максимум вложена. Симонидер
Соус салгансың. Мында бальзамический уксус салган. Менә. Әйе. Ул бик тәмле, ул миңа бик ошый. Чөнки мында даже жидкий дым может бераз салсак та була иде. Да, тагын да әйбәтрәк тәмлек була иде. Сыйыкша тетен, ну, шундай бар, сыйыкша бар. Әйе. Мында прованский Миндә аңлар әйтәм, бит соус тәме бирә үзен. Әйе. Һәм мында прованский шул травы, в основном микс тоже төрле травалардан салган. Аның тәме дә бик әйбәт бирелә. Ах, тәме теге әшкелтем тәме күбрәк ишин. Әйбәт синеке дә Менә бусы инде бу ничек дип бу бирелә, аның исеме Дебер Шатыр. Дебер Шатыр. Әйе, Дебер Шатыр, чөнки аның Дебер Шатыр итеп салган. Әйе, крем ясалган. Әйе, Дебер Шатыр. Әйе, төрле ул тәмен Нигездә монда деге өстендә яшелчәләр, бурыч, кызыл бурыч, кара, әйе, тавык ите. Куркума эчендә пешергән тавык. Әйе, әйе. Ну как, Дебер Шатыр? Бик көчле дуэт килеп чыккан монда. Ну мин Монда беләсезме җегетләр, монда әйтәр бит. По-любому Дебер Шатыр җиңде. дөрес. Ну, берникадәр өстенлек бирергә була, беләсезме? Ни өчен монда мин теге салат миңа күбрәк, мен монда әшкелтем салат күбрәк ошый. Һәм тәмләп кешеләрен җиттер күбрәк, монда син бурычлар тутыргансыңмы? Ну, артыгы юк. Барысы да үз урынына ала. Үз урынында, барысы да кирәкле дозада дип әйтик без. Шуңа күрә мен салат бераз гына теге нирәк ошады. Мин баллага караганда күбрәк әшкелтемне күбрәк яратам. Шунысын әйтеп узам. Буду имеет в виду. Мин теге бәрәңгене куып карагыз, бәрәңге кашаган бар ди. Бәрәңге. Алда да бәрәңге. Ну, монда дегесе дә кызык. Чөнки ул бурый төрле микс, төрле Һәм әлбәттә инде тавыгы да куркума җимешкәч, аерым бер тәм биреп тора. Берникадәр өстенлек. Беренче пьедестал. Беренче, икенче, мин өченче урында. Мин дә пьедесталда, ләкин өченче урында. Әгәр сез кадерле тамашачылар бу рецептларны күреп яисә язып өлгермәгән булсагыз, аларның барысын да укырсыз Ирек мәйданы газетасыннан. Бик зур рәхмәт сезгә. Гомумән әйтәсем килә, бу тапшыруга килгән өчен, безнең чакыруны кабул итеп килгәнегез өчен. Шундый кызыклы менә ризыклар пешергәнегез өчен чынлап та бик кызыклы һәм бик уңышлы килеп чыкты икегезнеке дә. Һәм әлбәттә инде диетик серләр турында, спорт хакында сөйләп, сәламәт яшәү рәвеше турында сөйләүгез өчен дә бик зур рәхмәт сезгә. Иҗатыгызда без уңышлар теләп калабыз. Һәм үзегезгә дә бик зур рәхмәт, чакырганыгыз өчен. Тотта, әле рәхмәт әйтергә иртәрәк сезгә, чөнки әле безнең тапшыруыбызның генераль спонсорында да сезгә бүләкләр бар. Сез буш кул белән вәдә китмисез. Рәхмәт яусын аларга. Әгәр дә сез нигездә гантель күтәрергә теләмисез икән, кастрюль күтәрегез, менә бу шуян яхшы металлдан эшләнгән сыйфатлы кастрюльләр, савыт-сабалар сезгә яме бүләккә безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ашык акционерлык җәмгыятеннән. Әлбәттә, Илназар, син дә бүләксез калдырмыйбыз. Тоткалы бицепсларны кабартканда бик ярдәм итә. Әгәр дә кухняда ешрак эшләсәгез. Рәхмәт бик зур. Тагын бер кадерле сезгә бик зур рәхмәт. Иҗатта да һәм спортта да зурдан-зур уңышлар телим сезгә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Спортта дигәндә менә безнең фитнес-центрда сезнең TMT каналын бик күп кеше карый, кызыксынып, менә особенно тәмле көрәшне кызыксынып карыйлар һәм инде минемчә шушы безнең бүген эшләгән программабызда оценка бирүчеләр алар булыр дип ышанып калам. Безнең ойса икебезнең популярлык арта инде. Икебезнең популярлык арта шул залда дип әйтәләр. Әлбәттә. Шуның белән бүгенге тәмле көрәш тапшыруы тәмам. Алдагы очрашларга кадәр исән сау булыгыз, тәмле ашык, тәмле яшик. Сау булыгыз.